Өфө илдәге иң зур белем бирү үзәкләренең бере тибелләренә Рәсәй президенты Башкортостандагы студенттар кампусын асу тантанаһында. Нимә ул студенттар кампусы һәм аның максаты нимәле? Ошо хакта һөйләшәбез. Һаумыгыз. Эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфө фән һәм технологиялар университетының стратегик үсеш буенча проректоры Азат Янгиров. Һаумыгыз. Хәерле көн. Азат Вәзирович, студенттар кампусы ул безнең өчен бераз ятырак күренеш, ятырак һүз, гомумән нимәне аңлата ул? Бында иң шундай әйтеп китәм килә инде мөһим әйбер. Ошо кампус ул Башкортостандың белем бирү системаһын дөнья кимәленә сыгуга шундай бик зур нигез булып тора дип әйтергә кирәк. Һәм был кампус инде ул шундай күп тармаклы шундай оешма. Иң беренчедән бында бит инде асыла лабораториялар, тикшеренү үзәкләре. Беренчедән, икенчедән бында студентлар өчен майдансыктар, шундай урындар дип әйтәйек инде эшләй торган, яшәй торган. Һәм башкалар. Һәм тагыла шундай бик мөһим әйбердә әйтеп китәр идем. Бында реаль сектор менән, безнең предприятиелар менән берләшү шундай бер майдансык булып торасак дип әйтергә кирәк. Һәм тагыла әйтеп китәр идем инде безнең тикшерүләрнең оешмаларын Рәсәй базарына сыгарга шундай бик зур мөмкинчелек буласак дип әйтергә кирәк. Һәм был кампус әлеге вакытта Өфө фән һәм технологиялар университетының эргәһендә генә асылды, Вәлиди урамында. Башкаланың ул бары тик һеҙҙең университет өсөн генәме? Юк, бында өс университет инә дип әйтәйек инде. Иң беренчедән безнең университет, Өфө һәм технологиялар университеты, икенчедән медицина университеты һәм Башкорт дәүләт Өфө дәүләт нефть университеты. Өс вузның тимәк ошында студентлары шөгыльләнә ала, үзләренең мөмкинлекләрен файдалана ала дип әйтергә мөмкин. Студент кына түгел дип әйтер идем, бында галимдар ултырасак, яшь галимдар ултырасак һәм әлбәттә шундай бик абруйлы дип әйтәйек, лабораториялар урынлашасак дип әйтергә кирәк. Бына һәр лабораториялар дип әйттегез. Ошо студенттар кампусы асыла дигәс, социаль селтәрләрдә шундай фикерләр яңгырана. Ни өчен үзебезсә атамаска, студенттар каласыгы дип атамаска. Әмма бына һез аңлатуыгыз буенча мин зур гына аерманы күрәм. Студенттар каласыгы ул дөйм ятактардан торган урын майдансык һәм студенттар кампусы унда бына икътисадтың реаль секторына килеп катнаша алган, студентларның яшәү урыны ла булган, лабораторияларда аерма тимәк зур гына. Әлбәттә, тулгынса килешәм һезнең белән. Бында был һүздә әйтәбез инде кампус дип, ниңә әйтеп әйтәбез? Чөнки без иң беренчедән дөнья кимәленә сыгарга ният тотабыз. Дөнья кимәлендә ул кампус һүзе ул бик нык таралган дип әйтәйек, уны барыгы ла белә. Һәм безнең ошо сит ил менән бәйләнештәргә ниндидер шундай ярдәм булып торасак дип әйтергә кирәк. Бөтәһенә лә аңлашылган һүз дип әйтергә кирәк тимәк. Әлбәттә, бөтә илдә был һүз бик шундай күп итеп кулланыла дип әйтергә кирәк. Һәм бына ошо студентлар кампусы өчен озак елдар башкаларның төп урамында буш торган бина һайланды. Әлбәттә, бында бик күп уйланулар булды бит инде. Дим янында ла асырга уйлаганнар. Әмма минеңсә, безнең Башкортстаныбызның башлыгыбызның шундай карары бик дөрес булды дип әйтәйек. Был кампус Өфөнең уртагында булырга тиеш. Һәм әлбәттә, ул ниндидер шундай Өфөнең бите дип әйтәйек, буласак дип әйтергә кирәк. Йөде. Асылнапта. Азат Вәзирович, бына һез беренче тапкыр лабораториялар дип билдәләнегез. Әлеге вакытта көн һайын бына эшкә килгән сакта күрәбез. Ул үзенә күрә сынлап та хәзер инде яшьләрнең тарты урынына үзәгенә әйләнгән. Көндә яшьләр килә, күрәбез. Шулай да нинди лабораториялар әлеге вакытта асылды һәм эшләй башлана? Безнең университетыбызда алганда, безнең унда 7 оешма инә дип әйтәйек. Улар арасында инде әйтеп китәр идем, иң беренчедән полимер композицион материалдар лабораторияһы,
Мәсәлән, был лабораторияны алһак инде, ул никель һәм титан иретмәләрен тикшеренәсәк, һәм ошо иретмәләр дип әйтәйек инде, улар газ турбин двигательсендә кулланыла, ошо детальләр өчен кулланыла, һәм уларның, ошо детальләрдән эш вакытын, эш озынлыгын озайта дип әйтергә кирәк. Был беренчедән. Икенчедән, бында бик шундай мотор, органик наноэлектроника һәм яңа материалдар дизайны лабораторияга асыла дип әйтәйек. Һәм бында инде бик шундай инновацион дип әйтәйек, нанокомпозициялы юка пленкалы структуралар эшләнәсәк, һәм бұл структуралар инде газды күрһәтү өчен электрон сенсорларда кулланыласак, һәм органик транзисторларда кулланыласак дип әйтергә кирәк. Һәм бұл транзисторларны без алһак, улар охшаш ошо курамалдарга караганда бөтә күрһәткечләр белән 10 тапырга яхшырак дип әйтергә кирәк. Һәм тагы ла шундай бик матур юнәлеш дип әйтәм инде, ул медицина юнәлеше. Бында без беләбез бит инде, мәсәлән әйтәйек, бешеү һәм операциянан һуң яралар бар бит инде, һәм уларны төзәтү өчен үдаллы хуырыла торган каплаулар булдырыласак, һәм әлбәттә шул төзелүгә бик шундай матур йогынты яһаясак дип әйтергә кирәк. Һәм тагы ла нимә әйтеп китәр инем, бында безнең университетта киләсәк моторлары дигән мәктәп асылды бит инде. Һәм ошо мәктәптең сервопривод үдәге асыласак был кампуста. Һәм был сервоприводтар, улар актив робот техникаһында, авиацияла, автомобильдәрдә эшләүдә бик актив кулланыла дип әйтәйек, һәм бындай үдәк ул Россия кимәлендә беренче буласак дип әйтергә кирәк. Тагы ла шундай бик шундай зур юнәлеш, ул генетика юнәлеше булып тора. Бында шундай бик мөһим юнәлеш дип әйтәм инде, онкология сирдәренә бирүчесенлек гендарын өйрәнү алып барыласак дип әйтергә кирәк. Һәм әлбәттә бында әйтеп китәр молекуляр биоинженерия лабораторияларын, бында инде шу кешеләрнең психоневрологик үзенчәлекләрен өйрәнү, шундай әйтем бар инде, ул инде молекуляр генетик һәм социаль демографик маркерларын барлыкка килтерү, һәм шу маркерлар нигезендә кешеләрнең ниндидер шундай генетик үзенчәлекләрен белеп була дип әйтергә кирәк. Һәм тагы шундай бик зур үзәк асыла, ул технологиялар трансферы үзәге, һәм шу үзәктең төп бурысы ул безнең интеллектуаль эшмәкәрлек һөҗүмтәләрен хукукый хаклауына тәэмин итү, һәм безнең технологияларыбызды реаль бизнеска, реаль базарга дип әйтәйек, этәргә, кулланырга шундай бик мөмкинчелек буласак дип әйтергә кирәк. Бында тагы ла әйтеп китәр инем инде, бында шу кампуста студенттар, галимдәр генә лабораторияга булмаячак, реаль сектордан вакилләре урнашасак, һәм ошо вакилләр белән капма-каршы туп-тура шундай бәйләнеш төзеләсәк дип әйтергә кирәк. Һәм тагы ла шундай бик матур үзәк асласак, ул яңа бизнес биләмәһе үзәге, һәм бында инде студенттар өчен ошо эшкуарлык мөхитенә инү мөмкинчелек биреләсәк, студенттар бында үзләренең остазлары белән очрашасак, түңәрәк өстәлдәр үткәреләсәк, тренингтар, һәм ошо реаль бизнес менән, дәүләт органнары белән, фонд вакилләре белән бик шундай тыгыз аралашу буласак дип әйтергә кирәк. Һәм әлбәттә шулар барыгыла Башкортстандың үсешен яңа кимәлгә күтәрүенә нисектер йогынты яһаясак дип әйтергә кирәк.
Һеҙҙең был һөйләүегеҙҙән минем аңланым. Бына Башҡортостанда ғилми, фәнни тикшеренеү институттары күп. Улар бына һеҙ әйткән йүнәлештәр буйынса нефть, газ, медицина, генетика һәм башҡа йүнәлештәр буйынса эшләйҙәр. Ни өсөн улар ғына етмәй, ошонда айырым кампус булырға тейеш һуң тигән һорау бар ине. Тимәк, был бары тик институттар ғилми, фәнни тикшеренеү өсөн генә түгел, ысынлап та был уларҙың алып барған эштәрен шул уҡ ваҡытта иҡтисадсылар да, фән эшмәкәрҙәре лә һәм эш биреүселәр бизнеста ҡулланһын өсөн килеп сыға. Әлбиттә, тулыһынса килешәм. Бында ошондай төп маҡсат дип әйтер инем инде. Хеҙмәттәшлекте үҫештерергә ошондай мөмкинселек буласаҡ дип әйтергә кәрәк. Һәм бында уҡыу йорттары араһында ла, фән ойошмалары араһында ла, реаль бизнес менән дә хеҙмәттәшлек булдырыласаҡ һәм бик тығыҙ үҫешәсәк дип әйтергә кәрәк. Әлегә студенттар кампусының беренсе сираты ғына файҙаланыуға тапшырылды. Тулыһынса ҡасан беҙ күрербеҙ? Бында инде беҙ белеүебеҙ буйынса төҙөлөш алып барыла һәм бер нисә бина тағы барлыҡҡа киләсәк һәм бер бинаның хатта 30 этаж буласаҡ бит инде. Ул бик шундай бейек кенә бина буласаҡ. Һәм беҙ белеүебеҙ буйынса ошо 26-27 йылларда беҙ уларҙы күрә башларға тейешбеҙ дип көтөлә. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Мең рәхмәт. Студенттар кампусы нимә ул тигән һорауға бөгөн яуап эҙләнек. Өфө фән һәм технологиялар университетының стратегик үҫеш буйынса проректоры Азат Яңгиров менән. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.